Динебез безне үзебезнең эргәбездә булган тугандарыбызга, якындарыбызга, дусларыбызга битараф булмаска, улар авыр хәлгә, бәла-казага тарыха, уларга ярдәм кулы һузарга, әзер торырга сакыра. Әлхәмдүлилләһ, без үзебезнең акылыбыз белән, үзебезнең фитрабыз белән кешеләргә ярдәм итәргә, уларга изгелек эшләргә, үзебезнең күршеләребезгә хак юлда, уларга яхшы мөнәсәбәттә булырга сакырабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хәдисендә әйткәннәр, шунда һүзләр: әгәр дә кеше үзенең кардәшенең берниндәй йомышын хәл итһә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля кыямәт көнендә лә уның һорауын йиңеләйтер тиен. Ягъни гомумән алганда, кемгә һин ярдәм итәң? Үзеңнең кардәшеңдә йомышын хәл итәң икән, Аллаһ Субханаһу ва Тааля һине тамук утыннан алсайта һәм дә җәннәткә якынайта. Кыямәт көнендә авыр сактарда һинең һорауың еңел булачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямнан бер хадис җиткерелә. Ибн Хиббан йынтыгында Айша радиллаһу анха Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямда күтәренке кәеф булганда күреп: "Я Расулуллаһ", ди, аны катыны һорай, "Минең өчен дуа кыл әле", ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай да: "Я Раббым, Аллам", ди, "Айшаның гөнаһтарын гафу итеп, үткәнен дә, киләсәген дә, белеп тә эшләгәнен, белмәй дә эшләгән гөнаһтарын гафу итеп дуа кылһа, Айша радиллаһу анха шул хәтлегем кылана, хәтта туугына хәтлем көлеп, кыланып ултыра", ди. Һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям һорай: "Я Айша радиллаһу анха, һин минең һиңа карата булган дуаң өчен кыланаңмы?" Тиһә: "Әйе, Расулуллаһ", тиһә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Мин, ти, һәрбер намазым һайын, ти, мусламаннар өчен ошондай дуа кылам", ди. Ягъни: "Я Раббым, Аллам, гафу ит үткән гөнаһтарымды ла, киләсәк гөнаһтарымды ла, белеп тә эшләгән гөнаһтарымны ла, белмәй дә эшләгән гөнаһтарымны. Шуның өчен без мусламан буларак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безнең өчен шу хатын борсылган, хәтта һәрбер намаз һайын шундай дуалар кылган. Без дә үзебезнең эргәбездә булган кардәшләребез өчен дуалар кылыйк, улар өчен һорайык һәм дә дуа кылганда кардәшебез өчен эргәләгә торган фәрештәләр һиңә лә шулай, һиңә лә шулай, һиңә лә шулай" дип дуа кылып торырлар. Ассаламу алейкум.